Яшел имән диңгез култыгында, алтын чылбыр аңа бәйләнгән. Зирәк мәче имән тирәсендә чылбыр белән көн-төн әйләнә. Уңга бара мәче, җырлар җырлый, әкият сөйли барып сул якка. Анда гаҗәп. Шүрәлеләр йөри. Су кызыкае утыра ботакта. Күз күрмәгән ерткыч эзләре бар, һичкем белми торган юлларда. Тавык тәпиендә торган йортлар, ишек тәрәзәсез баранда, өрәк белән тулган урман-кырлар. Сугылалар таңда зур дулкыннар, кешесез һәм комлы ярына. Судан чыга шунда чират белән 30 батыр, бергә алар белән диңгездәге агалары да. Узган чакта король улы анда әсир итә явыз патшаны. Сихерчесе халык күз алдында урманнарны кичеп һәм кырны, болытларда очыра батырны. Патша кызы кибә зинданында. Хезмәт итә бүре аңа шунда. Анда йөри убырлы карчык, килесенә менеп атланып. Алтын саклап кибә Кощей патша, руслык рухы, рус исе бар анда. Мин дә булдым, бал эчтем анда, яшел имән күрдем ярда. Зирәк мәче һаман шунда иде, әкиятләрен миңа ул сөйләде.